Габдулла Тукай 1886 елның 14 апрелендә яңа стиль буенча 26 апрельдә Казан губернасының Кушлагуч авылында мулла гаиләсендә туа. Ул 5 айлык чакта әтисе Мөхәммәд Гариф хәзрәт нибары 4 яшендә булганда әнисе Биби Мәмдүдә дөнья куялар. Башта аны бик азга гына әнисе буенча бабасы Зиннатулла сыйындыра. Аннары ул оныгын бер ямщикка тапшырып Казанга озата. Анда малайны яңа бистәдә яшәгән Мөхәммәд Вәли тәрбиягә ала. Тик анда кечкенә апуш 2 ел чамасы гына яшәп кала. Аны тәрбиягә алучылар бер юлы авырый башлыйлар һәм ятимне Зиннатулла бабасына кайтарырга булалар. 1892-95 елларда Габдулла Кырлайда Сәгъди агай гаиләсендә яши. Авыл мәдрәсәсенә сабакка йөри. Күп еллар узганнан соң ул Кырлай авылы минем дөньяга иң элек күзем ачылган урыным дип искә ала. 1895 елда әтисе ягыннан апасы Газизә һәм җизнәсе Галиәскәр Госмановлар Габдулланы үз яннарына Җаек, Уральск шәһәренә алдыралар. Анда булачак шагыйрь Мутыйгия мәдрәсәсендә укый. Рус классына йөри. Аның катнашында Әл-Гаср әл-Җадид кулъязма журналы чыгарыла. Анда ул үзенең беренче шигырьләрен һәм мәкаләләрен, Крылов мәсьәләләренең һәм башка авторлар әсәрләренең үзе башкарган тәрҗемәләрен урнаштыра. Җаектагы мәдәни тормыш Тукайның иҗади язмышында хәлиткеч роль уйный. 1905 елгы революция дулкыны белән зур әдәбиятка килеп кереп, әлеге шәһәрдә ул җәмәгать эшлеклесе, журналист, тәрҗемәче һәм шагыйрь буларак формалаша. Мәгърифәтчелек рухындагы тәүге татар басмалары, Фикер, Уклар, Әл-Гаср әл-Җадид газета журналлары белән хезмәттәшлек итә. Программачыл эчтәлекле мәкаләләре, күп санлы шигырьләре белән чыгыш ясый. Тукайның беренче әсәрләрендә үк милләт язмышы мәсьәләсе чагылыш таба. Татар җәмгыятен мәгариф һәм мәдәният нигезендә үстерү кирәклеге турындагы фикере милли идеология буларак яңгырый. Шагыйрь иҗатының башлангыч чорында ук сәнгатьле сүзнең әһәмиятенә зур игътибар бирелә. Мәсәлән, 1905 елда язылган хәзерге хәлемезгә даир шигырендә нәфис сүзнең көче милләтне дәваларга, аны түбәнсетүләрдән һәм һәлакәттән саклап калырга, игелек һәм явызлык, хакыйкать һәм ялган арасындагы шикне билгеләргә, бәхетле юлга чыгарырга сәләтле язучылар ислам терәге дип икрар ителә. Тукайның әлеге чордагы сатирик иҗаты наданлыкка каршы юнәлтелә. Беркадәр вакыттан соң шагыйрьнең шигырьләрендә аның гражданлык һәм сәяси позициясе демократик үзгәртеп корулар тарафдары буларак ныграк ачыла бара. Ул заяга уздырылган гомергә карата мөнәсәбәтен булдыксыз сәясәтчеләрне, сәүдәгәрләрне, руханиларны кискен тәнкыйтьләү аша белдерә. Тукай халкының фаҗигале язмышы турында уйлана. Татарның бүгенгесе һәм киләчәге аның бердәмлегенә һәм активлыгына бәйле дип фикер йөртә. Тукай дин, гыйбадәт, Худайга мәхәббәт темаларына зур игътибар бирә. Аның иҗатында гыйбадәт Худайга ялвару гына түгел, кешенең ичке дөньясын чагылдырган серлелек, аның күңеле үз-үзе белән аңлашуы буларак та күзаллана. 1907 елда Тукай Мутыйгия мәдрәсәсеннән чыга. Бу вакытта аның популярлыгы арта, әсәрләренең стиле һәм теле камилләшә. Яңа формалар һәм алымнар эзләп, ул рус һәм көнбатыш Европа әдәбиятына мөрәҗәгать итә. Пушкин, Лермонтов, Байрон, Гёте, Шиллер шигырьләрен тәрҗемә кыла. Халык сөйләме, фольклор традицияләре белән җитди кызыксына башлый. Аның шигъриятының халык иҗаты белән якынаюы әсәрләренең телендә чагыла. Аларда гарәп, фарсы һәм төрек алынмалары азая бара. Рухи азатлыкка мәдхия җырлап һәм социаль проблемаларга юнәлеш тотып, Тукай үз язмышының халык милләт язмышыннан аерылгысызлыгын тирән тоя. 1907 елның көзендә Казанга килә.
Казанны ул милли мәдәният һәм тарих бишеге дип атый. Анда Тукай Әл-Ислах газетасы тирәсендә тупланган яшьләр белән якыная. Гамәлдә әлеге басманың нәшире һәм мөхәррире язучы Фатих Әмирхан була. 1908-9 елларда Галиәскәр Камал белән берлектә Яшен сатирик журналын чыгара. 1910 елдан Ялт журналында эшли. Чынлыкта аны гомеренең ахырына кадәр җитәкли. Ачлыкта һәм хәерчелектә узган балачак чорында Казан кунакханәләренең салкын номерларында үткәрелгән елларда шагыйрьнең сәламәтлеге какшый. Ул туберкулез белән авырый башлый. Дәвалануга өмет баглап 1911-12 елларда ул берничә тапкыр Әстерхан, Уфа һәм Петербургка бара. Төньяк башкаладан шагыйрь Троицкига юл тота. Аннары Казак далаларында була, анда үз сәламәтлеген кымыз белән савыктырырга өметләнә. 1912 елның август башында Тукай Казанга кайта. Хәтта рәхимсез авыру да аны иҗаттан читләштерә алмый. Бөек татар шагыйре 1913 елның 2 апрелендә яңа стиль буенча 15 апрельдә вафат була. Яңа татар бистәсе зиратында җирләнә. Тукай иҗаты төрки телле әдәбиятлар үсешенә көчле һәм әтрафлы йогынты ясый. Казак, үзбәк, таҗик, Азәрбайҗан, кыргыз, төркмән һәм чуаш әдәбиятлары классиклары Тукайны үз остазлары дип саныйлар. Шагыйрь образы әдәбиятта, музыкада, сынлы сәнгатьтә чагылыш тапты. Аның шигырьләре һәм поэмалары мотивлары буенча күп санлы яңа сәнгать әсәрләре иҗат ителә.